Исәнмесез, эфирда хәбәрләр чыгарылышы, студияда Адилия Бурханова. Россия президенты Владимир Путин 2024 ел илдә гаилә елы дип игълан итте. Мондый карарны ил башлыгы традицион гаилә кыйммәтләрен саклау һәм яклау максатында кабул итте. Гаилә елына районда да тантаналы төстә старт бирелде. Күркәм чарадан безнең репортаж. Сегодня в Заинском муниципальном районе мы даем старт году семьи. Күркәм чыгышлар, ихлас теләкләр белән районда тантаналы төстә гаилә елына старт бирелде. Бәйрәмгә бергә гомер итүче юбиляр парлар да чакырылды. Алар үзләренең балалары, оныклары белән килгән. Зәйнең күркәм гаиләләрен район башлыгы да тәбрикләде. В прошлом году в Заинском муниципальном районе образовалось 188 новых семейных союзов. В этом году уже успели зарегистрировать свой брак 12 пар. У нас живут сотни прекрасных и дружных семей. Это многодетные и приемные семьи, трудовые династии энергетиков, машиностроителей, учителей, врачей. Тантаналы чарада 45 ел бергә гомер итүче Телешевлар, 40 еллык туйларын билгеләп үтүче Садриевлар, 35 ел гомер сукмагыннан бергә атлаучы Соболевлар, 30 ел бергә иңгәен куеп яшәүче Бахауддиновлар һәм 25 ел көмеш туйларын уздыручы Вәлиәхмәтовлар хөрмәтләнде. Семья – это та, в которой много детей, уверены супруги, а у них их 5. Чыбыклы авылында гомер итүче Бахауддиновлар 4 кыз һәм 1 ул үстерә, 2 онык тәрбияләргә ярдәм итәләр. Гаилә башлыгы авыл хуҗалыгы тармагында хезмәт куя. Өйдә алар кадерле әти, әни, әби, бабай. Гаилә өчен иң мөһиме бер-берен ярату, бер-берен хөрмәт итү һәм бер-береңә юл кую, балаларны бергә үстерү. Гаилә елын ачу чарасы район сәнгать әһелләре, балалар иҗат коллективларының, музыка мәктәбе педагогларының ямьле чыгышлары белән дәвам итте. Адилия Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Авыл җирлекләрендә, микрорайоннарда район җитәкчелегенең халык белән очрашулары дәвам итә. Шундый хисап җыелышларының чираттагысы Мирный нефтебаза икмәк кабул итү предприятиесе бистәләрендә яшәүчеләр белән узды. Мирный бистәсендә хәл итәсе нинди проблемалар бар, халыкны нәрсә борчый, шулар һәм башка мәсьәләләр хакында район башлыгы катнашында узган халык җыенында сөйләштеләр. Җыелыш башланганчы микрорайон халкын тәэмин итә торган оешма җитәкчеләре, төрле тармак вәкилләре кешеләрне шәхси сораулары белән кабул итте. Разиф Кәримов чыгышында махсус хәрби операция темасы кызыл җеп булып барды. Ул илдәге вәзгыять турында да әйтмичә калмады. Районнан махсус хәрби операциядә катнашучы ир-атларга гуманитар ярдәм узатылуы хакында әйтеп узды. Зей хәрбиләрнең гаиләләренә төрле ярдәм чаралары турында сөйләде. Мирный нефтебаза икмәк кабул итү предприятиесе бистәләрендә оператив хәл торышы белән полицияның участок вәкаләтлесе Эдуард Әхмәтияров таныштырды. В микрорайоне Мирный нефтебаза и Загадзерно зарегистрировано за 12 месяцев 2023 года зарегистрировано 613 сообщений о правонарушениях и преступлениях, по которым возбуждены 22 уголовных дела, из которых раскрыто 9. Бүгенге көндә кискен проблемаларның берсе булып мошенниклык очракларының артуы тора. Бу хакта район башлыгы да тагын бер кат искәртте. За 2023 год таким образом обманули россиян на 9 миллиардов рублей. Из них 2 миллиарда это татарстанцы обманулись. Из них заинцы обманулись на 39 миллионов рублей. И фактически 99% этих преступлений они не раскрываются, деньги не находятся и не возвращаются. Шәһәр хуҗалыгы буенча башкарма комитет җитәкчесе Наталья Павлова чыгыш ясады. Ул юлларны төзекләндерү, тротуарларны чистарту эше турында бистәне яшелләндерү мәсьәләләренә аерым тукталды. Район авыл хуҗалыгы тармагының эшчәнлеге хакында идарә башлыгы Фәргат Камалиев җиткерде. Җыелыш бер төркем актив зәйлеләрне хөрмәтләү белән дәвам итте. Адилия Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Район башлыгы гадәттәгечә үз чыгышын һәр тармак эшчәнлегенә нәтиҗә ясаудан башлый. Нинди уңышлары бар, ел дәвамында күпме эшләр башкарылган. Чираттагы хисап җыелышы район урман хуҗалыгы хезмәт коллективында булды. 2023 елда башкарылган эшләр агымдагы елга куелган максат һәм бурычлар, планлаштырылган төзелеш эшләре хакында район башлыгы хисап тотты. Зей урман хуҗалыгы җитәкчесе Ирина Забродина тармак эшчәнлеге белән таныштырды. Заинское лесничество исполнение своей деятельности ведет в территории, закрепленные за ним Государственного лесного фонда в своих границах. И в соответствии с уставом учреждение имеет право заниматься производственной и коммерческой деятельностью.
Общая площадь земель лесного фонда на 1 января 2024 года Заинского лесничества составляет 58 867 гектаров. Кеңешмәдә Татарстан урман хуҗалыгы министры урынбасары Рәис Гомәров та катнашты. Ул республика буенча хуҗалык эшләренә нәтиҗә ясады. Район урманчыларының эшенә уңай бәя биреп, киләчәктә уңышлар теләде. Киңәшмә бүләкләү тантанасы белән тәмамланды. Алдынгы хезмәткәрләр төрле дәрәҗәдәге мактау грамоталары, рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Зейдә 1 елдан артык маскировкалау шелтәре уру цехы эшли. Хәзер алар яңа шәһәрдә эшли башлады. Әлеге саклагыч шелтәрләрнең сугыш кырында кирәкле һәм мөһим әйбер булуын хәрбиләребез дә яшерми. Хәрбиләр өчен маскировкалау шелтәре уручылар хәзер яңа һәм иркен урында эшләячәк. Моңа кадәр алар Зейнең Казан урамында булды. Изге күңелле шәһәрдәшләребез ярдәме белән тиз арада яңа шәһәр микрорайонында бүлмә табыла. Хәзер биредә берничә агач кырылма урнаштырып, бер юлы берничә шелтәр әзерләргә мөмкин. Один момент поняли, что мы не помещаемся, что у нас пошли гуманитарки, и люди стали приносить посылки, и очень много помощи, просто таких как вкусняшки, газовые баллоны, все про все. Выставляем, очень много одеял приносят люди, мешков у нас штук 50, наверное, стало. Стали просто невозможно ходить, очень тяжело, и начали задумываться о том, чтобы нам помещение побольше нужно. Волонтерлар төркемендә төрле яшьтәге төрле һөнәрияләре җыелган. Булышырга килүчеләрнең саны көннән-көн арта. Һәрберсе мөмкин булганча ярдәм итәргә тырыша. Берәүләр тасма рәвешендә кисә, икенчеләре үреп бара. Иртәдән төнгә кадәр биредәге хатын-кызлар җиңү өчен тырыша. Биредә шулай гуманитар ярдәм җыю урыны да булып тора. Мәрхәмәтле кешеләр хәрбиләр өчен кирәк яраклар китерә. Шелтәр үрүдә теләге булган һәр кеше кушыла ала. Моның өчен Ефимов урамында урнашкан Аркадий бинасына килергә кирәк. 25 гыйнварда Татарстанның күп функцияле үзәкләре арасында республика конкурсына нәтиҗә ясалды. Бәйгедә катнашучылар арасыннан җиңүчеләрне сайлау җиңел булмый. Аларның эшләре һәр номинациядә 20 критерий буенча бәяләнде. Ире, уртача һәм кече шәһәрләрдәге күп функцияле үзәкләр арасында сайлау барды. Зейнең күп функцияле үзәге хезмәткәрләре республиканың уртача шәһәрләре категориясендә җиңүче дип табылды. Нәтиҗәле хезмәтләре өчен үзәккә киләчәктә дә уңышлар телибез. Бүгенге шундый хәбәрләр иде. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез Зей яңалыклары сайтыннан һәм безнең социаль шелтәрләрдән белә аласыз. Мин сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз.